Менә мен сезгә Кипр утрау хакында сөйләгәнем һәм нәрсә турында сөйләгән идем. Менә ни дип, кеше яхшы яшәсә, усалрак була, кунакчыллык булмый, шулай дип әйтәсе килә. Ул бер уйласаң хак сүз, чөнки тормышта ничә тапкыр күзәтеп тордым. Шундый хәл булды. Менә гади генә машиналар юлда син китеп барасың. Мен Оренбург өлкәсендәме, Казакстанга бардым. Шул якларда гади Оренбург өлкәсендә, мәсәлән, китеп барам авылга, ничә дистә чакрым булса да, җәяү чыгам да, җәй көнне инде нәрсә ул, мен 20 чакрымда для бешеной собаки 100-верстный крюк дип мен бергә эшләгән нәрсәле Черкес атасы, әнисе Марҗа, шул миңа редакция бергә эшләгән урыс әйтәдер. Шул кебек җәяү барам. Менә шундый кыйммәт машина булса, алар туктамыйлар. Гади генә машина туктап, үзе кайсы вакытта әйдә бергә апарып ташлыйм диләр, акча да алмый. Менә шундый җәмәгать. Әле бер вакытта шәһәрдәме бер якка бардым, шунда ул китеп барадыр, үзе бит урысча әйтмеши по пути. Шунда мен инде юлга чыксам түлим иде акчасын. Ул миңа юлда зарланып барды да, мен ага бәрбер акчасын бирдем. Ул алды. Минем өчен маршрутны бозмады бит, ул шул юл белән барды. Миңа ди әйтә, менә ди шәһәрнең шушы читендә ди ата-анам тора ди, аларда проблема шундый бар, белеп алды да, мен теге журналдан булгач, журналист шундый танкыйтьләп торган. Менә шуны танкыйтьләп яза әле, шулай дип. Мен яри, уйлап куйдым инде, яри. Исемдә калды ул, мине юл кайсы вакытта кеше акчасын да алмый бит. Бардым. Алар миңа чыкты да урамга зарлана башлады. Мен өтәм, сез бит авыл шикелле менә монда гади генә йортларыгыз, шунда өйгә кертеп бер чашка чәй, татар бит ичмәсәм, мин дә татар, мен бит урамнан килгән эләнди кеше түгел. Без әнә әтияни мәрхүм Оренбургдан Ятүстүбә, ягъни Соллес, шуннан балыкчылар, аучылар килсә, алар танымаган кешене мин урамнан алып кайтам. Балалар киносына качам да, ыршымасыннар дип, урамда шуны тотып алам да, балалар янында, сабыйлар янында сөйләшеп торган, өйгә кая кунырга кайттырга белми барырга. Мин аны өйгә алып кайтам да, әтияни күңеләшеп сөйләшеп утыра, мине ыршырга ынталар. Шул кебек безгә теләсә кем керәдер, кунып китәдер, узган казакларда хатта танымаган, безне бер тапкыр күргән, бездә кунакчылый әтияни мәрхүм. Монда син бит инде журналист, безнең проблеманы шишергә килдең дип, ярдәм итәргә килдең. Ни инде анда депутатны танкыйтьләргә, ул вакытта теге менә сез туалет кагазын, бәдрәф кагазын күрәсез бит, анда сатылып тора. Шунда шул кем исеме анда беләсезме? Шунда бер җитәкче. Шунын ул вафат булгач, ан урынбасары шунда депутат булып сайланган ди шул. Шунасын Алла да без бит мәсәлән кушалар безгә подписка яса журналга дип. Һәр кайсын танкыйтьләсәң берсе дә яздырмый, дошман булып. Вот, алар бай фирмалар, алардан журналга ярдәм була, подписка шул. Абунәчеләр дип атылар. Бездә без татар газеты, монда подписчиклар дип ачуым килә, үз татар газеты дип бирә, үзләре урыс сүзен кулланалар еш. Шуны әйтәсем килә. Шул анда депутат, шуны имеш танкыйтьләп яз, мин улап торам, ичмасам өеңә чакырып бер каса чәй бирегез, менә суса биргән кешегә. Юк, йортына да кертмәделәр хатта. Мен әйтәм, мин инде әллә кемләр белән мөнәсәбәтне бузып, дошман җыеп, сезнең өчен тырышам, не кирәк ул, мине баш мөхәррир кушмады. Шулай яз дип, ник мен әйтәм, үзем дошман җыеп бирим монда. Шул кебек ул, менә үзеңне карыйсың. Кешеләр яхшы яшиләр, әмма бүтән кешеләрне яратмыйлар. Көннәшеп бер-берсен ашарга торалар. Менә булар афарин үз телендә сөйләшеп китеп баралар, ичмасам мин гел шуны теге видео саганда ачуланадыр, татар белән бик сөйләшми, анда эштән кайтып киләләрдер бәлки. Кешене давалый икенче кеше. Татарда бар әйтем, бик яхшы кеше кешегә дару ди. Бездә кызганычка каршы менә
100 грамм ул теге интернетта да берсе шаяртып куйган, төрле ризыклар куйган, янына бер шиша куйган, психотерапевт иң көчле шул аракы дип язган. Ул беләсезме, әйтәләр, враг под личиной друга ди. Шул кебек менә дус кыяфәте астыннан имеш душман ул, аракка кеширәнә. Безнең халкыбыз электән бузылып бик йөрмәгән. Алар әгәр дә электән ишеп килсәләр, аларда әнә теге чукчылар ди, организмда аларның теге алкогольгә каршы нәрсә юк ди, шундый. Нәрсә дип атыйлар? Менә хәзер үземне акыллырак итеп күрсәтәм дип искә төшереп әйтсәм, инде онтам, инде бөтен фикерләрне югалтам. Аңладыгыз инде, алкогольгә каршы инде организмы көйләнмәгән аларның. Татарда шулай элек. Эчмәгән теге минем бер туганнарның арасынан берсе турдан-тура әйтеп тә булмый инде. Ул кызын анда-санда 100 грамм салып бирә икән, митәм. Нигә салып бирәсең? Әнә бер компаниядә ишертерләр дә, исереп китер дә, я берсе ни бузып ташлар аны дип, шулай ул миңа хатта сөйләде. Мен әйтәм, "Әйе, бу бигрәк икән, шундый ди икән. Курка икән, кызына 100 грамм сала теге. Иран китмәс бит уйламыйм ул. Иран китсә бигрәк тә ул теге пьяная женщина, беләсез инде, хуҗалыгына хуҗа түгел дип." Шулай дисә була. Вот. Шул безнең халыкта кызганычка каршы 100 грамм булса, теге 200 нем, икәү дә мәрхүм. Мин инде мәктәптә укыйм, алар миннән өлкәнрәк. Берсе хатта яшьләре минем әти яше шикелле булды, әти безнең бабай яше шикелле булды. Шунда килә ул кунакка, әти мәрхүм аларны аны сыйлый. Шунда теле шишелеп китә дә, минем белән сәясәт хакында сөйләшеп китә инде бу. Миңа инде теге урыс әйтә, льстит ди, шул льстила урысча әйтмешли. Инде йөзне ул мин белән сөйләшә, шулай. Минем чөнки югары сыйныфларда мин физикадан укытучы миңа гел куша иде, политинформация алып бар дип, университетта да журфакта укыганда берсе кушкан иде, син менә яңалыклар, сәясәт ягыннан яңалыкларны кисеп, шул теге бер тактага гел дип кушады. Шуңа күрә мин бераз аңлыйдырым аны. Хатта мәктәптә укыганда сын имтихан биргән чакта, ул вакытта, шул көннәрдә нидә булды? 2 елга өстендә безнең һәм Америка космонавтлары ничектер контакт булды, нәрсәме? Шуңа күрә мин шуны мәктәптә сөйлидер, менә мен әйтәм, сәяси мәгънәле, бу сәяси мәгънәле. Безнең сыйныфта ул бер кешене дә акылына килмидер, шулай әйтергә. Шуңа күрә мине ул теге укытучы яратмаса да, әтисе немеш, әнисе марҗа, яратмаса, җинмәсә дә, характеристик язганда очень начитан дип язган иде. Әйтәләр, яр инде, әйтеп тормыйм иде, бик күп ни сүз була ул. Шул менә, шундый мәсәлән вакыт булды. Әйе. Бер темадан бер темага сикерә димәгез, мен әнә китеп барам, бер абзый, күзләре күңелсез, тикә карап китеп бара. Кешеләрдә күзләре, әйтәләр бит, җанын йөзгесе ди, күзгесе ди кешенең. Шул дөрес тә ул. Менә кешене карыйсың, шул аңлыйсың. Әле кемдер психолог ди, нәрсә ди, гадалкага барам, шулай ди. Да, ул менә урамда син китеп барасың, кешеләрне күрәсең, ул туганнары я танышын күрсә, ул яшерә, тырыша, күңелле булып, нитергә, все прекрасно, все окей, әле замок Броудида бик кыйммәт шундый таштан бер брошка алып, үзе нигә банкротка әйләнеп ята, үзе кеше арасында мактанырга шул кебек, ул кеше арасында теге әйтәләр, хорохорится, тегеләй булай дип, бер үзе калса, күзендә күренеп тора. Чит кешегә ул карыйсың, чит кеше күзләре. Әле мин фотографиялардан да бер абый мәрхүм миндә торып киткән, кешене күрсә, фотографиядан күзләреннән әйтәдер, яхшы кешеме, яман дип. Шул кебек кайсы кешене фотографиядан күрәсең, нинди кайгы, бер нинди хәсрәте бармы? Әллә кеше бәхетлеме, күңеллеме, күзләреннән күреп тора. Әнә
біздің менің апам енді ауылда тұрды, почта таратты, мен аға ярдәм етіп, ярты ставкада эшләп бирдем, акчасын бермәсәләр. 19 yaşında buldu, fotoğa düştü, тұра шкафта. Икенчесе жибәрде Татарстаннан иде, 21 yaşta. Әни мәрхүм карый да әйтә. Авыл янында киткәч күңелсезрәк ди. Бәхете юктыр бәлки шулай дип, менә күрдегезме, ана ана күреп тора, һәммәсен сизеп тора. Менә шундый кызык. Менә мен 10 минут сөйләгән микән, җәмәгать шу белән тамамлый, минем бер дустым очрашырга тишмәймдән. Белмим ул хәзер буламы, юкмы. Булмаса, бәлки дәвам итермен, я урыс теленә күчермен. Шуның белән тамамласана булыр, кем белә. Сау булыгыз.